Казанда халық жырчысы Әлфия Авзалова исемендәге милли мәдәни үзәк оештырылды. Туган авылым комплексында урнашкан үзәк ачылышында Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Легендар жырчының исемен мәңгеләштерү чарасыннан безнең махсус репортаж. Әлфия Авзалованы халық ничек бар шулай шаялыгы, гадилеге, туры сүзе, бар булмышы белән үз кызы итеп кабул итте. Аны белгән буын күңелендә Әлфия апа моң булып яши, шуңа да ул еш кына моң патша бикәсе дип телгә алына. Иң беренче халыкка күрсәтергә кирәк. Хәзер бит инде туризм дигән әйбер үзегез беләсез, Аллаһка шөкер, безнең Казанда бик күп туристлар йөри, Татарстаннан, Башкортстаннан киләләр. Аларга кызык, килсеннәр, карасыннар. Әни бит үзе әйтте. Менә күлмәкләрне, әрәм була инде мин үлгәч. Мин әйтәм, син үлгәч, әрәм булмый, курыкма. Шуңа күрә менә аның күлмәкләре монда, аның пластинкалары монда. Мин уйлыйм, кешегә кызык булачак. Һәм иң беренче яшьләр өчен без аны эшлибез. Истәлекле вакыйгада катнашкан Салават Фәтхетдинов үзәкне тормыш кайнап тора торган очрашу, танышу, фикерләшү, яңа җырлар тәкъдир итү урыны буларак күрә. Шәкертләрен дә яңа уку елыннан махсус шушында җибәрергә җыена. Беренче бездән тора. Без башларга тиешбез. Но бу үзәкнең киләчәге матур дип уйлыйм, чөнки бик матур урында, тагын Казан уртасында моннан да матур урында сатап була. Әлфия апаның туры килә бөтен халәтенә, ул җаны тәне белән авылчан, авыл җанлы кеше. Менә ниһаять туган авылым үзәгендә Әлфия апаның үзәге булды. Һәм киләчәге Аллаһка шөкер матур булачак. Тормышымда әнидән һәм хатыным Ләйсәннән кала Әлфия апаны яратам дип форсаты чыккан сайын искәрткән Салават Фәтхетдинов Әлфия апа истәлегенә һәйкәл куярга тәкъдим иткән иде. Кызганыч, әлегә сүз белән гамәл арасы олы юл кебек озын, әмма шунысы бәхәссез, Әлфия апа бер генә. Айтасым килә, Әлфия шикелле кеше больше юк, дөньяда юк. Әле юк. Без аны гомер буе яраттык, ул да безне яратты. Ойга 20, көненә 3 концерт куя идек дип искә ала гомерлек тугры юлдашлары. Гастрольдан кайтабыз да 1 сәгать утрада иде. Извините, Карим, сагындым. Бетә Михай бит булды. Юк, килә. Всё. Әлфия апа кебекләр турында эчендәге тышында диләр. Ул аның бөтен барлыгында чагыла иде. Әнә бит яңа буын сынчысы җырчыны тыңлап үсмәсә дә, тош үзенә ошатып сынын кыйып куйган. Была проведена очень сложная работа. Әлфия Авзалова турында бик күп материаллар белән танышып чыктым. Айруча җырларын тыңладым. Кызы Зөлфия дә Әлфия апага бик ошаган. Шулар тәэсирендә эшкә тотындым һәм җырчы образын ак төстә сурәтләргә булдым. Сәхнәдән халыкка яктылык, нур бер күче. Үземчә максатыма да ирештем. Эшемнән канәгать калдым. Несущая свет со сцены, и сама она светлая. Вот так вот. Әлфия Авзалованың тормышын һәм иҗатын чагылдырган әлеге үзәкнең бизәлеше, күргәзмәләре беренче карашка гадәти кебек тоела. Әмма дизайнер аңлатуынча, Әлфия апага хас үзенчәлекләр дә исәпкә алынган. Бөтен фотографиялар, бөтен тормышны Әлфия Авзалованың. Андарысында бар бөтен лауреат конкурсларына. Андарысын иң кызык әйбере анда безнең бөтен әйбере аның алтыннан ясалган и иң яраткан аның төсе. Әлфия апаның яраткан төсе зәңгәр. Зәңгәр үзәк эчендә шулай ук гармоннар күргәзмәсе дә аерым урын алып тора. Аны Расих Сабирҗанов бүләк иткән. Әлфия апаны инде без кечкенәдән белеп үстек. Аның җырларын тыңлап үстем, үзендә күреп үстем, авылга килә иде концерт белән, артыннан шулай ярып бара идек. Артистлар килгәч бит инде авылда бөтен халык каршылай иде, затып кала иде матур гына, концертлар тулы, заллар тулы була торган иде. Һәм аның менә шушы үзе халыкчан булуы, бөтен халыкны үзенә халыкчанлык шуннан килә инде. Халыкны ярата белергә кирәк. Халыкчан җырчының урыны туган авылымда булырга тиеш дип Радик Абдрахманов әлеге үзәкне нәкъ менә биредә төзергә тәкъдим итә.
Бик матур бездә. Без бит аны яратып ясадык. Сон анда көн сайын анда эшләдек. Анда матур итеп бөтен нәрсәне ясадык. Әлфия Авзалова исемендәге фестиваль лауреаты үзәк ачылышында катнашкан Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов һәм башка рәсми кунаклар алдында чыгыш ясады. Шулай ук җырчының кызы кунаклар өчен экскурсия үткәрде. Әлеге үзәкне яшьләр өчен зур үрнәк дип атады Татарстан мәдәният министры Ирада Әюпова. Бик зур үрнәк. Нәрсә ул күрсәтә? Һәрбер кешенең үз хыялы булырга тиеш. Һәм ул куркмыйча шушы хыялга барырга тиеш. Һәм шушы үзәктә аның иҗат юлы да күренә, аның иҗаты да күренә. Һәм һәрбер кеше сәхнәгә чыгып үз сәләтен күрсәтергә шушы өчен бөтен мөмкинлекләр монда бар. Яратам дисең син шуның өчен бар дөньямны онытам дисең син. Юберкам син онытма дөньяны шул дөньяда мин яшим бит онытма син аны. Әлфия апа сәхнәгә борынгы җырлар белән килә. Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамблендә эшләгәндә Кәккүк белән таныла. Аннары Казан сөлгесе, Гөлҗамал һәм тагын 500дән артык җыр. Гомеренең соңгы көненә кадәр тормышка гашык иде Әлфия апа. Ул үсмер чактан язмыш сынаулары белән көрәшеп чыныккан, шуңа да яшәүнең икмәк балчыгының кадерен белгән җырчы. Аны хәтта хастаханәдә ятканда да җырлаган диләр. Xuday biraz ömrümnü giderseler kilimi dünyadan giderseler kilimi Әлеге җырдагыча соңгы чиккә барып җиткәндә дә туйдым синнән дөнья димәде. Язмыш Әлфия апаны ничек кенә сынамады. Шуңа да карамастан берсеннән берсе тырыш ике кыз үстергән бәхетле әни иде ул. Кызлары аның исемендәге фонд оештырып яңа талантлар ача. Фестивальдә катнашучылар Әлфия Авзалова эзләреннән чит илләрдә концертлар оештырды. Ә хәзер аңа багышланган аерым мәдәни үзәк ачылды. Туган авылым хәзер Әлфияле булды. Бүген Әлфия апа үзәге ачылып китте. Монда һәр җирдә Әлфия апаның рухы бөркелеп тора. Ә менә бу аның искиткеч пәрәмәчләре кабып карыйм әле. Бик тәмле. Әлеге пәрәмәчләр махсус Әлфия апа рецепты белән пешерелгән. Мөршидә Җихан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.